Эфирда Ата информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Көн белән төн тигезләште. Нәүрүз мөбарәкбад. Районда яз бәйрәме ярминкә гөрләде. Җир шары буйлап демографик кризис дигән вазгыять атлый. Бу мәсьәлә Саба Җамигъ мәчетендә гаилә кыйммәтләре дип исемләнгән конференцияда күтәрелде. Күренекле кешеләр исеме мәңгелек. Районда Нургали Миннеханов истәлегенә теннис ярышлары старт алды. Узган атна ахырында район үзәге Бойлар сабасында ярминкә үткәрелде. Нәүрүз бәйрәме гөрләде. Сабинка яр буенда спорт гаиләсе сәламәт бала ярышларында спорт сөюче гаиләләр көч сынашты. Сату алу сәүдә эшләрен безнең татар халкы бик ярата. Район үзәгендә үткәрелә торган ярминкәләрне дә калдырмаска тырыша. 16 март иртәсе салкынча, әмма кояшлы булгач халык ярминкәгә иртә баштан ук җыела башлады. Сатучылар иртән-иртүк товарларын тизеп тә өлгергәннәр. Мәсәлән, Нияз Сабирҗанов Теләше районы Күкшә авылыннан умартачылык продукциясын алып килгән иде. Күпләп умарта асратсалар да, балны елныкын елга сатып бетерәләр. Ярминкәдә дә аның товарларына сорау аеруча зур булды һәм тиз арада сатылып та бетте. Теләше районы Күкшә авылыннан килдем. Бу Саба ярмаркасын айны беренче генә түгел, берничә тапкыр килгән бар. Бүгенгесе менә кичә кич белән сәгать 8дә генә белдем. Аннары тиз генә җыендым да менә иртә белән килдем инде. 2018 елда балаңырса уртача дип әйтик. Шуңа күрә теге зарланырлык түгел, Аллаһка шөкер. Күп умарта булу сәбәпле теге умарталык күп, зур бал күп була инде. Сатып бетерәбез, Аллаһка шөкер, калганы юк бердән. Өйдә дә килеп алалар. Безнең Теләшәдә менә кибетебез дә бар, анда да алалар, үзебезгә өйгә дә килеп алалар, шулай ук менә күрше районнарда килә инде. Казанга да йөрибез, Сабага да бикләп киләбез, Сабада да алучыларыбыз күп, клиентлар күп, Аллаһка шөкер. Ярминкәгә авыллардан килүчеләр дә шактый иде. Һава торышы да яхшы булгач, кеше күреп, ял итеп кайтырга килдек ди алар. Иң мөһиме алар бәяләрдән һәм товарлардан канәгать. Сабада ярминкә була дигән сүзне ишеттек тәген радиодан барып кайтыйк әле дип килдек. Килендәш белән Нәүрүздә булгач кызыксынып килдек. Итләр алдык, үрдәкләр алдык. Менә хәзер балаларга йөрибез. Сәүдә эшенә тотынган кеше яхшы сыйфатлы товар сатуны беренче максат итеп куя. Авылым сөте предприятиесе продуктлары да тиз арада сатылып бетте. Беренчедән безнең бөтен продукциядагы үзебезнеке, бөтен төр продукцияны да алып киләбез. Ярмаркаларга чыкканда да, кибетләргә чыкканда да бөтен төр үзебезнең продукцияны алып киләбез. Ник дигәндә, бөтен продукция белән дә халык куллана. Спрос зур. Потому что беренчедән ул безнең натуральный. Икенчедән бәясе арзан. Бөтен җитештерүчеләргә караганда безнең продукция арзанрак һәм натуральный булып чыга инде безнең. Без беренчедән кибетләр генә түгел, бөтен садиклар, мәктәпләрне дә тәэмин итеп торабыз Саба районының. Бөтен балалар безнең продукцияны ашап баралар. Безне эзләп табып киләләр менә. Сез кая соң дип менә килеп алып китәләр. Сезнең өчен генә чыккан идек дип тә киләләр менә. Потому что күп кенә продукцияны кибетләрдә алып бетерә алмый кеше. Бетеп бара. Шуңа күрә теге өлгермәүчеләр инде бездән килеп алып китәләр инде. Гүзәлия Пашакированы ярминкәләргә йөрүчеләр белә инде. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы җитештергән товарлардан авыл йомыркасын килүгә үк алып бетергәннәр. Аз гына вак пилмәннәр калган иде. Без бүгенге ярминкәгә икшермә фермер хуҗалыгы Мөхәммәтшин Зөфәр Зиннатовичтан килдек. Шулай итеп матур пилмәннәрне безнең алга бер яшь килен килде әле генә. Хәсән Шинар аиләләр семьясында шунда Гөлшат исемле кызышы бик матур итеп шундый матур пилмәннәрне ул ясый. Пилмәнне инде көненә бер үзегенә булгач 5-6 кило ясый, аның башка эшләре дә бар бит. Пока өстәмә эшләр дә бирелде, фаршлар чыгара. Вакытыек Мөхәммәтшин Фәридә Зөфәровна куласында эшли. Мин үзем дә шуның куласында эшлим. Ярминкәдә Саба урман хуҗалыгы район кулланучылар җәмгыяте сатып алучыларга төрле ассортиментта һәрвакыт сорау зур булган товарлар тәкъдим итте. Бойлар Сабасыннан Илфат Рәшитовның Тат-3 оешмасы беренче мәртәбә ярминкәгә агачтан эшләнгән үзенчәлекле сувенирлар алып чыккан иде. Без итенеге Саба районы күбрәк урманчылыкка бай. Шуңа күрә агачтан сувенирлар ясарга булдык. Без моны фанердан ясыйбыз, лазерный резка белән. То есть безнең станок бар, лазер белән кисә. Шунда ясыйбыз компьютерда макетларын һәм кисәбез. Төрле сувенирлар, балаларга уенчыклар, кирәк-яраклар.
Халыкка танытабыз шул күбрәк социаль сетеләр аша инде. Шулай ук рекламалар куябыз инде төрле гәҗитләрдән, ниләрдән. Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расик Хәсәнов сәүдәгәрләр һәм сатып алучылар белән аралашты. Шундый матур ямьле көн, бу специаль Ходай Тәгалә тарафыннан шулай яратылган көндер инде. Алданрак булса да, ягъни Нәүрүз 21 булса да, без бу атнада үткәрергә булдык. Алайса бит инде һәр ел сайын я салкын, я кар ява, я яңгыр ява дигәндәй, менә бел Ходай биргән көннең матурында, Нәүрүз көндә рәхмәт, менә халык бердәм килгәннәр, Нәүрүз белән бергә ярминкасы да үтә. Сабада бүген шын дәврендә бәйрәм. Халык дәррәү кузгалып, шушы бәйрәмгә килгән рәттән инде безнең Нәүрүз боткасы ашаганнан соң спорт уеннары башлана. Халык менә шушы спорт уеннарында да актив катнашырлар дип уйлап калам. Дөресен әйткәндә, менә Саба бүген гөж иттереп бәйрәм итә. Алга таба дагы барысына дагы исәнлек, саулык, матур еллар, матур язлар, игелекле, игенле көзләр булуын теләр идек. Алга таба дагы шулай берлектә яшәп эшләргә язсын дигән өметтә каласы килә. Ярминкәгә килүчеләрне иң җәлеп иткәне мөгаен татария, капка төбендә утыручы Әби бабай, проигрывы телдән агылучы Илһам Шакиров башкаруындагы җырлар булгандыр. Нәүрүз боткаларында теләгән һәркем авыз итә алды. Иң тәмлесе исә миштә пешкән куймак булды. Һәм буларның барысында Теләше районында яшәүче эшмәкәр Рифкат Шәфиков алып килгән иде. Иң беренче бу әйберләрне ясагачта мин карточкасын Рәис Нуровичка җибәрдем аны. Бу миңа өйрәтте, ничә итеп куймак пешергә салкында, янарына домикларын дигән. Шулай ясаган идек. Üçüncü gün indi haber verdiler de indi kil almazsız mekaya menə bugün җыелып килдек. Халык бик кызыксына инде. Чөнки монда инде күрсәтергә тырыштык борынгы авыл шара инде. Ничек итеп менә борынгы рецепт буенча кыймак пешерүне оештырырга инде. Бу бит инде һәр сирәк мондай мишләрдә кыймакны пешерүчеләр. Бу инде борынгы нивләр рецептләр пешерелә инде. Кичтән куеп шунда мин өлкән буыннар өйрәтте. Бу менә Сабалар үзебезнең районны бу күрсеннәр дип алып килдек. Сабада бу ярмарка инде Нәүрүз бәйрәме бик зурлап үтелә ел сайын. Без үзебез инде мин үзем Олы Кибәченеке булгачтан ел сайын без Олы Кибәчедә Нәүрүз бәйрәме үзебез оештырабыз. Олы Кибәч авылына инде менә бу ел инде рәхмәт Сабада чакыргачтан. Инде башка елларда менә шулай килергә тырышабыз. Узган ел Лесхозда мөселман сабан туенда катнаштык. Анда менә район җитәкчеләре бик шат булдылар, риза булдылар. Киләчәктә дә менә шулай бергә яшәргә, җыллар тыныч булсын. Алга таба инде сугыш афатлары күрсәтмәсен балаларга. Ул арада ярминкә мәйданы белән янәшәдә үк Нәүрүз бәйрәме башланып китте. Бәйрәмгә килүчеләрне Саба районы башлыгы урынбасары Расик Закирҗанов тәбрикләде. Яз сылуы Нәүрүз бикәне каршыладык. Гөлбакча ретро җыр ансамбле чыгышында бәйрәмгә ям өстәде. Спорт ярышларында катнашып җиңгәннәр кыйммәтле бүләкләр алды. Бәйрәм шатлыгы исә уртак булды. Без бүгенге ярминкәгә менә иптәш хатын белән чыктык, Рәхимә. Монда менә иң кызыклы, иң күңелле шушы йортны эшләгән менә Әби бабай шул кадәр капка төбендә утыралар, нинди матур итеп, шуңа хәйран калып карап торабыз. Ярминкәләр күбрәк булсын ие. Менә без үзебезгә кирәкле әйберләрне шушыннан карап алабыз. Кеше күреп кайтабыз, бик күңелле ярминкә булса. Бик сирәк була только ярминкәләр. Ешрак булсын ие. Әйе, халык үзенә кирәк әйберсен ала. Менә шундый кеше үз кулы белән эшләгән әйберләр бик күңелле хәзерге вакытта. Аннары бәйрәм шаралары Саба елгасы яр буена күчте. Биредә спорт гаиләсе Сәламәт бала дигән спорт уеннары үткәрелде. Бу шарада Байлар Сабасының мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүче балалар һәм аларның әти-әниләре барлыгы 30дан артык гаилә катнашты. Шуларның берсе Байлар Сабасында яшәүче Рафаил һәм Лениза Шәмсетдиновлар гаиләсе.
Малайлар белән инде җәй көннәрендә футбол тибәбез инде обычно. Футболда йөрибез. Кыш көне менә чаңгыга чыгабыз, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт, менә бик матур паркыбыз бар бит инде. Шунда ял итәргә чыгабыз. Гомумән инде хоккейга бик каты җанатарлар хоккейга йөрибез. Казанга барабыз. Акбарс өчен болит эшләйм алам. Команданы яратабыз. Һәм гомумән гел актив катнашырга тырышабыз спорт ярышларында. Без бассейнга йөрибез. Тенниска тагын йөргән идек. И ледовыйга, лесхозга. Кайсы кызыграк аларның? Ледовый. Барлык катнашучылар да актив һәм саф һавада вакытны файдалы итеп үткәрә алуларына шат булды. Әти-әниләргә һәм балаларга актив катнашкан өчен истәлекле бүләкләр тапшырылды. Үткән вакытның ахырында үткән ярминкә, Нәүрүз бәйрәме, спорт ярышлары шын-шынлап җиһанга яз килүен хәбәр итте. Ел сайын илдә хатын-кызларның бала төшерүләре белән 6 миллион сабый дөньяга тумый кала. Бу бала табучы бер хатын-кызга 3 аборт туры килә дигән сүз. Һәм саннар чыннан да сагайтырлык, чөнки җир шары буйлап демографик кризис дигән вазгыять атлый. Бу афәт безнең сабалыларга да яный. Районда буйдаклар, кияүгә чыкмаган кызлар ишәйгәннән-ишәя, яңа гаиләләр туу һәм аерылу күрсәткечләре дә теләгәннән күпкә ерак. Нәкъ менә шушы мәсьәләләрне яктыртып бу атнада Саба Җәмигъ мәчетендә гаилә кыйммәтләре дип исемләнгән конференция узды. Тулырак Раилә Галәвина хәбәрендә. Иң зур кризис авыл хуҗалыгы продукция җитештерүдә дә түгел, кеше җитештерүдә. Иң аксый торган тармак бүген кеше җитештерүдә. Саба Җәмигъ мәчетендә районыбызның барлык мәхәллә имамнарын һәм абыстайларын бүген бик җитди темага сөйләшүгә җыйдылар. Төп тема демографик кризис, яңа гаиләләр төзү, балалар туу санын арттыру. Конференция булып үтүче чара гаилә кыйммәтләре исеме астында үтте. Анда катнашу өчен Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Рәсәй һәм Татарстан Мөслимәләр берлеге рәисе Наилә Җиһаншина да килде. Райондагы гаилә мәсьәләләре белән бәйле вазгыять белән иң элек ЗАГС идарәсе башлыгы Алсу Шәйхетдинова таныштырды. Туйлар, бала туулар буенча соңгы 5 ел күрсәткечләрен чагыштырганда саннар арту ягында. Аерылышучылар да кими бара, ләкин статистика куандырырлык түгел. Бигрәк тә җирлегебездә гаилә кырудан читләшүчеләр күп. Буйдаклар саны 1038, кияүгә чыкмаган кызларыбыз 1200. Алсу ханым бу уңайдан авылларның дини көчләренә, яшьләр белән очрашып, аларны кавыштыру юлларын эзли торган чаралар оештыруларын сорап мөрәҗәгать итте. Район мөхтәсибәте каршында эшләп килүче Мөслимәләр берлеге җитәкчесе, район хатын-кызлар советы рәисе Илмир Галимуллин да үзенең яңа планнары белән бүлеште. Хәзер районда өйләнешүче яшь парлар ЗАГСка барганчы авыллардагы имамнар белән күрешеп, гаилә серләре турында дәресләр алырга тиеш булалар. Мәктәпләрдә дә укучыларны әти-әни булырга әзерләүче әхлак дәресләрен кертү зарурлыгы бар. Коръән ашларына йөрүче муллалар, абыстайлар табын артына җыелучыларга ир хакы, хатын хакы буенча үтемле вагазларын сөйләсәләр, хәлләр уңай якка үзгәрер иде дигән ышаныч зур. Күп бала алып кайтучыларны хөкүмәтебез дә яклый. Алар өчен төрле ташламалар, айлык түләүләр гамәлдә. Һәм булар белән социаль яклау бүлеге белгече якыннан таныштырды. Бүген районда 400 күп балалы гаиләдә 1500 бала тәрбияләнә. Иң аянышы дөньяга тумый калган сабыйлар. Абортлар белән илдә ел саен 6 миллион бала төшерелә. Саба үзәк шифаханәсе табиб-гинекологы Рухсора Камолова сүзләренә караганда, соңгы 5 елда бу юлга баручы хатын-кызлар саны 42%-ка кимегән. Абортлар төрле чирләргә сәбәп булып, нәфис затларны әни булу бәхетеннән мәхрүм итүе белән дә куркыныч. Күкмара районы мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт иң элек үз мисалы белән үрнәк. Аңа 30 яшь һәм 4 баласы бар. 50 мең халкы булган Күкмаралылар 2 мең буйдаклары өчен борчылалар. Бүгенге көндә биредә нәкъ менә шушы саны киметү максаты белән 2 йөрәк танышу клубы нәтиҗәле генә эшли башлаган. Башкала кунагы Наилә Җиһаншина мондай ысулларны һичшиксез кулланырга кирәк ди. Яучылар элек-электән безнең милләттә булган һәм хәзер бигрәк тә кирәк. Республикада яучылык белән 300 гаилә төзелгән. Инде бүгенге көндә хәтта яучылар курсысында алып барабыз. Ник дисәң, гаилә кыр дип әйтергә бик җиңел. Ничек аны кырга? Ничек ул ике бәндәне бер-берсенә туры китереп карлаштырырга? Сез үзегез дә беләсез, вакытта аерылучылар арасында сорау бирәсең, нишләп бүгенге көндә син аерыласың дип. Алар инде әйтәләр, мин җүләр булган.
Менә шулай жүләр булмасын өчен, алдан ук уйлап гаиләне кырсын, уйлашып, яратышып, бер-берсен сайласын өчен, менә яучыларыбыз бу эштә бик актив эшли башлады. Сабалар бүген Мөслимәләр берлегенең тулы эшчәнлеге белән танышты. Хатын-кыз, ир-ат, гаилә, бала кыйммәтләре алар өчен иң беренче урында. Күпләргә бу юнәлештә гыйлем җитмәү парлы тормышка киртә кыра. Без шулай үзебезгә кәләшләр мәктәбендә ачып җибәрдек. Дишләп, кызлар менә әйтеп киттеләр, биредә кызлар инде һәрберсе менә укыйм ди. Фатир алам, машина алам. Менә барысында алып ала башлагач, ана 30 яшь килеп җитә инде. 30 яшьтә ул таләп итә, шундый җегет булсын, мин менә нинди әйбәт уңган ди, шундыйрак җегет. Җегетләр ул вакытта аерылганнар гына кала. Чөнки 30-га кадәр оста җегетләр әйләнеп тә куялар. Алданрак ник килмәгән дигәсең дә, ул әлбәттә үзенең карьерасын беренче урынга куя. Шулай булмасын өчен без әти-әниләр белән эшли башладык. Аларны чакырып, түгет насихатларны җиткерәбез. Тәрбия мәсьәләсендә алар өстенә йөклибез, чөнки ананың сүзе хак. Егет кеше кыстырап килсә дә, без ул егетне җибәрәбез кызның өенә. Әнәсен кара, әтисен кара. Менә әтисенә карыйсың да, аның урынын күрәсең иде. Син шул урынга риза булсаң, ул кызны ал. Әгәр дә син ул урынга әтисе хуҗа булса итик, ул өйдә инде бу иратта хуҗа булырга мөмкинлеге бар. Ул кыз бала әнисеннән күреп тәрбияләнә. Аны ничек булырга өйрәтеп булмый 20-30 яшьтә. Ул әнисе ничек эшләгән, шулай дәвам итә, капатлый. Мишабаш авылы абыстайы Надия ханым 6 бала әнисе. Ул да трибунада сүз алып, хатын-кызларны әни булырга чакырды. Дөньяга һәр сабый үз ризыгы белән туа. Ислам дине бала алып кайтудан курыкмаска чакыра. Менә күп кенә вакытта шундый күркәм шәхесләрнең фикерләрен ишеткәч, куркып каласың. Статистиканы да китерәләр бит инде хәзрәтләр дә, ЗАГС бүлегендә эшләүчеләр дә, һәр барысы да бездә аяныч хәл дип, кешеләр тумый, үлә дип, менә куркуга каласың, әмма ләкин барыбер эштә шунда көч-куәт бар, теләк бар, тырышлык бар, без бит нидер эшли алабыз. Менә бала тусын өчен дә, кешеләрнең стимуллары артсын өчен. Бала ул Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең бүләге. Ничек аны кабул итәргә, итмәскә дип син аны уйларга да тиеш түгелсең. Ул сиңа бирелгән. Син аны тудырырга тиешсең. Тудыргач аны чын шәхес иттереп. Тукта әле әти-әнисен генә түгел, якын кардәшләрендә, үзенең ватанында, үзенә изгелек эшләгән кешеләрне яратырга, менә шундый мәрхәмәтле йөрәк белән тәрбияләүне дә бит инде син уйларга тиешсең. Шуңа күрә мин уйлыйм, хатын-кызлар, алар барысы да бала тудыра. Һәм аларга иң күбе кирәк бу эш. Алар борчыла, алар тырыша, һәм мине хатын-кызларга күбрәк бу юнәлештә активрак булырга тиеш, кирәк. Нидән без инде бер-беребезгә әйтә алабыз. Иматурым, син иң бәхетле кеше буласың, әгәр дә бу баланы Аллаһ Раббыбыз биргәнне кабул итсәң. Тукта ярдәмен дә оештырабыз, инде нәрсә кирәген дә бирәбез. Шулай булгач ул баласын үтермәсен. Әйтеп киттеләр, баланы менә без һәр вакытта да йөрәгебез әрни, качан кемнедер рәнҗеткәннәр, кыерсытканнар, кешеләр үз балаларын хатта үтерәләр дә. Ул кешеләр хатын-кызлар, әниләр. Шуңа күрә менә ул әниләрен белән эшләргә кирәк, әниләргә әйтергә кирәк. Тудырыгыз. Ул бала сиңа киләчәктә бәхет китерәсе була. Район башлыгы Рәис Миннеханов яшьләрне, буйдакларны гаиләле итү юнәлешендә киң кырлы эшчәнлек алып барырга чакырды. Әлегә без бер нәрсә дә эшләмибез дип шелтә белдерде ул. Безнең киләчәк буын безнең мөдир балалар бакчасында мәктәптә тәрбия бирү һәм киңәшү бар. Мәктәптән чыгып китте. Ул яшьләр безнең бер кемалар белән менә уртак куеп сөйләшү. Мин әйтәсем килә, менә безнең район буенча мин юк дип саныйм. Менә хәзер инде министрлык барлыкка килде, безнең яшьләр министрлыгы. Парламент программалары. Юганда программа гаилә ничек булдырырга, нинди проблемалар. Бүгенге көндә коя кофе эчәргә, күңел ачарга.
Bu men o'ylayman, hozir sizning so'z yuta turgan hamda ana sizning o bo'yinda o buldirilgan yerlerde alar bilan uchrashuvning ishtirini yoshlar qiziqa turgan etib kelib, alar tirmay turgan etib ishlarga edi. Biz alarni tarbiyalab shulay bo'lashaq endi. Jalil Hazrat яшьләрне авылда калдыру юлларын эзләргә куша. Ул бу мәсьәләдә үз мисалын китерә. Аның ике улы да бер башта төпләнгән. Әлбәттә, менә бүген күтәрелгән мәсьәлә бик катлаулы, бигрәк тә авыл җир өчен. Аны авыл җир өчен генә катлаулы дип булмый, шәһәр җир өчен дә бүген безнең менә шундый кызык вазгыять килеп туды. Өйләнмәгән җегетләр авылда, кияү үзе торган кызлар шәһәрдә. Югыйсә инде менә авылда да тормыш шартлары бүген шәһәрдәгедән ким түгел, күп яктан әле бик уңай да. Эш урыны юк дигән булып, әмма инде бүген шәхси хуҗалыкны барырга да мөмкинлекләр бар, яшәргә мөмкинлекләр бар. Авыл кешесе бит бүген Аллага шөкер шәһәрдән ким яшәми, юллар бар, сулар кергән, газлар кергән. Менә шушы авыл тормышын әзрәк рекламировать итеп дип әйтим инде. Ничектер кызларыбызны авылга кайтарасы, чөнки хәл чынлап торып кискен, милләт яшәсен өчен менә туу коэффициенты 2:1 булырга тиеш. Ул теге артмый да, кимеми да дигән сүз инде алай булганда, ул һәр гаиләгә ким дигәндә 3 бала булырга тиеш. Бүген 3 балалы гаиләләр менә авыл җирендә карасандан бик әз генә. Күбесендә 1 я 2 бала, бала тапмаганнары бар, кияүгә чыкмаганнары бар. Кеше саны бүген шуңа күрә туышыга караганда үлеше күбрәк. Ил буенча да шулай, күп районнар буенча да шулай, республика буенча да шулай. Менә инде ул безнең милләт буларак юкка чыгып бара дигән сүз. Менә хәзер акылга килмәсәк, 20 елдан демографик кризис, демографик катастрофага әйләнергә мөмкин. Яшьләрне кавыштыру, гаиләләр, бала санын арттыру илкүләм проект. Россия президенты Владимир Путин да үзенең юлламасында моңа юнәлеш бирде. Татарстан мөселманнары шушы проектка кушылып, изге биләр җирендә нәкъ менә 40-30 яшьлек буйдакларны җыеп, апрель аенда форум үткәрә. Анда безнең районнан да вәкилләр катнашачак. Шаяннар һәм тапкырлар Саба районы балалар иҗат үзәгендә уку елы дәвамында барган КВН мәктәп лигасы уенының финал этабы узды. 6 команда арасында барган кызу уенны Гөлшат Галиакбарова да күзәтеп кайтты. Мәктәп КВН лигасы узган кыз башланып киткән булган. Әлеге уеннарда район мәктәпләренең 20 командасы чемпион исемен алу хукукы өчен көрәште. 3 зонада үткән уен нәтиҗәләре буенча финалга 6 команда чыкты. Январь аенда 3 зонада 11 мәктәп чыгыш ясады, уйнады инде. Һәм инде шулардан сайлап алынган менә 6 команда бүген бездә финал уеннарында катнашачак. Монда бар электән уйнаган КВН командалары да, шулай ук кайбер мәктәпләрнең инде менә быел яңа оешкан командалар да бүген финалда уйнаячаклар. Инде менә КВНны күптәннән уйнаучылар дип әйтә алам мин. Саба гимназиясенең Black Home командасы, алар инде берничә ел рәттән уйныйлар. Шулай ук безнең яңадан Шәмәрдән лицейның мәктәп юлдашчыклары командасы, шулай ук күптәнгеләр сафында дип әйтә алам мин. Инде яңа командалар арасында безнең Завод Норты мәктәбенең Жиннаски командасы, Кибәши мәктәбеннән Кактус командасы, һәм инде иң кичкенәләре дип әйтә алам мин Юлбат төп мәктәбеннән Шаяннар командасы. Алар чынлап та кичкенәләр, башка командалар арасында яшьләре буенча кичкенәләр. Һәм иң өметле командаларның берсе безнең менә Яблаштау урта мәктәбенең Текәләр командасы. Дөрестән дә КВН уйнаганда укучыларның сәләтләре ныграк ачыладыр кебек. Минем үземә монда инде укучылар үзләренең сүзгә осталыкларын, сүз байлыклары шулай бит сәхнәдә үзләрен тоту, сәхнәдән менә алар бөтенләй икенче төрле чыгыш ясый башлыйлар бит инде зур сәхнәгә чыккан укучылар. Шулай ук монда балаларның тагын башка командалар белән бер-берсе белән ничектер бәйлелек, конкурентлык алга чыга.
Алар бит инде бөтенесе дә һәр кем дә җиңәргә тели бит инде. Шулай ук монда һәрбер команданың үзенең ниндидер бер юморга осталыгы аерым, һәрберсенә аерым хас аларга. Кайбер команда ничектер үзләреннән күбрәк тәнкыйть белән карый, шулай бит белән. Кайсыдыр команда инде башка кешедән эзли үзенә юмор чыганагын, көлү чыганагын инде. Уен бик кызыклы һәм киеренке рәвештә узды. Уенда катнашучылар кызыклы юмор, креативлык, тапкырлык һәм яңа мәзәкләр күрсәтте. Икенче урынны яулаган Завод Нарты урта мәктәбенең жимнастика командасы кызлары үзләренең сәхнә осталыклары белән аерылып тордылар. Мин инде 3нче ел КВНда катнашам. Минемчә бу бик күңелле, позитив, тамашачының күңелен күтәрергә бик әйбәт йогынты ясый. КВНда үзеңне күп яклап күрсәтергә була. Биергә дә, җырларга да мин бик яратам. Безнең КВН командасы жимнастика дип атала. Без бик кызык исем алдык үзебезгә. Бу безнең уникальность буларак санала дип алдык без аны. Безнең команда 6 кыз. Без булдырабыз. Жюри чыгышларны сценарий байлыгы, башкаручыларның артистлык дәрәҗәсе, музыкаль бизәлеш, сәхнә культурасы буенча бәяләде. Явлашта урта мәктәбенең текәләр командасы мәктәп КВН лигасының чемпионы дип игълан ителде. Миңа шушы конкурсларда катнашу бик ошый, чөнки шушы конкурсларда катнашып кына мин үземә яңадан-яңа опытлар алам дип әйтим инде, һәм шушы әзерлекләрне педагог организаторларга без рәхмәт әйтәсем килә. Алар әзерләп, шайтырып, миңа көч биреп торучылар алар инде. КВНда дуслар белән бергә әзерләү, анда мәзәкләр тоже бөтенебез бергә әзерлибез. Һәрберебез үзебез уйлыйбыз, без бердәм команда чөнки. Шакыр үзебез бергә уйлап, без үзебез решать итәбез инде. Миңа КВН бик ошады, чөнки дуслар белән аралашу миңа бик кирәк әйбер инде, гомердә. Бик кызык инде. Рәхәт. КВН һәрвакыт үсеш, алга баруны таләп итә. Һәм соңгы елларда КВН уеннарының үсеш кичерүендә билгеләп үтәргә кирәк. Кичкенәдән үк КВНда катнашкан балалар ул соклану гына уята. Мин инде әйтүемчә 12нче елдан бирле КВН уйныйм. Әле Хоманда уйнап торабыз. Менә бу елны Лига Республика уздык. Бу инде ТНВдан күрсәтә торган лига. Ала бирсә телевизордан да безне карап китерсез команда белән. Безнең инде әйтәсебез килә, Соба районында КВН үсә, елда-ел популяризациясы котырак бара КВНның. Һәм инде менә шушы безнең укучы балаларыбыздан да аларның әзерлекләреннән күренеп тора. Алар елдан-ел команда көчәя, үзләре шушы шуткаларны язырга тырышып киләләр. Күп команда рус телендә һаман шутит итсә дә, безнең һаман татарский колорит дигән бер бар. Без шул татар колориты белән аларны алданрак алырга тырышабыз. Үзебезнең Соба турында сөйләргә тырышабыз инде, кызык иттереп инде. Һәм инде менә безнең шул ук мәктәп командаларын алсак та, безнең инде менә узган елны юниор лигада Казанда катнашты Соба район мәктәп командалары. Менә фестиваль юниор лиги булганда теге елны анда безнең гимназия командасы беренче урынга алды. Инде менә безнең монда школа для одаренных детей Собаның аның лучшая актриса дигән номинацияны алды бер кыз. Уен нәтиҗәләре буенча Саба районы мәктәп КВН лигасы чемпионы титулына Явлаштау мәктәбенең текәләр командасы лаек булды. Беренче урында исә Саба гимназиясының Былайхом командасы. Районда тагын бер әби үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Шәмәрдән бистәсендә яшәүче Минна Муллина Мәгафирус Мәгъсумҗан кызы хакында әзерләнгән репортажга күз салыйк. 9нчы дистәсен ваклаучы Мәгафирус әби гомер иткән нигезендә бүген кунаклар каршыла. Озын гомер, сау сәламәт килеш, үз аякларында 90 яшьлек юбилейга җитү Худайның иң зур бүләге. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов, халыкның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин юбилейга илебез президентының котлау открыткасын район башлыгы исеменнән истәлекле бүләк тапшырды. Бәйрәмнәрегез белән, юбилейларыгыз белән чын күңелдән исәнлек саулык. Җылы сүзләр, эшкерсез котлаулар барысы да Мәгафирус әби хөрмәтенә. Илебез өчен иң авыр вакытларда үскән, эшләгән, үзгәртеп коруларда үз өлешен керткән кеше өчен булар да аз сыман. Әни, мин дә сине бүген шушы шатлыклы матур көн белән, туган көнең белән котлыйм. Сиңа озын гомер телим тагында гына әле, бергә матур итеп яшик, тазалык, саулык белән.
Шушындай матур көннәрдә тугансың март айларында теге без бәләкәй чакта матур шигырь сөйлидер, күгәрченнәр гөрләшәләр язгы кояш нурында. Алар җырлый иң матур җыр минем әни синең турда. Яме? Исән сау бул, матур итеп яшик, тынычлыкта яшик. Ничек кенә авыр булмасын, элекеге кеше зарланырга күнекмәгән, тик яшь барган сайын сәламәтлек кенә сыната. Менә тагын шушы форсаттан файдаланып, минем әйтәсем киләдер, безнең әни авырткалы инде ул, часто авырткалы. Безгә бик булышалар инде шушы үзебезнең скорый помощьтагы эшләүчеләр. Шуларның барысына да бик зур рәхмәт әйтәбез име. Әнине шушы әйтеп, гел кирип торалар, бер авырсынмыйлар, бер сүз әйтмиләр алар бер кайчандагы. Һәм шулай ук әни ката авырта башласа, собага ап төшеп чабам инде мин аны, больницага салабыз. Онда дагы врачларга дагы бик зур рәхмәтебез барыбыз дагы. Юбилярыбыз туганнарга, күрше күләнгә һәр вакыт ачык йөзле, ярдәмчел булган. Бүген менә шуның җимешен татып, кадер, хөрмәттә яши. Без гомер иттек инде бергә күршеләр булып. Хәзер мин без рәдә күрше идек, хәзер инде мин тимер юл тигәгенә чыгып киттем. Алай да безнең әти әнине белә торган менә олы ак әби булып, шушы урамда яшәп ята безнең Мәгъфүрә апа. Бөтенебез дә аны яратабыз, хәлләрен белеп торабыз. Менә 85 яшенә дә килгәнгә менә Аллаһның рәхмәте 90 яшенә дә килергә насип булган. Ул бик балаларның хөрмәтендә, рәхәттә, менә шушы матур иендә, матур иттереп менә яшәп ята. Авыртырга да ирек бирмиләр аңа. Әзгенә авырта башладымы, скоро якын, киләдә җитә. Сабагап китәләр әле инде шулары да, менә Аллаһка шөкер. Сабага салалар. Әйе, тәрбияләп, шулай иттереп, әле Алла бирсә, 100гә кадәр яшәтәбез менә Мәгъфүрә. Картаймышка рәхәт булды. Яшьлек узды да китте, Аллаһка шөкер. Менә ул Мәгъфүрә апа әйтәләр бит, яшь чагында ул уйнап, көлеп тә уза. Картайгач бәхет кирәк. Уйнап, көлеп тә булмады. Менә булмагандыр шул. Менә сез ул авырлыкны уйнап, көлеп үткәргәнсез. Ул авырлыкка үтә кеше чыдамас ияләр. Мин сине шушы туган көнең олы 90 яшьлек юбилеең белән котлыйм Мәгъфүрә апа. Исәнлектә әле хәерле гомерләр бирсен әле Аллаһ Тәгалә. Юк инде кызым. Әйдә мин сиңа хәзер алай дим әле. Менә яшәтәсе килә диләр бит әле балаларың сине һаман. Менә сиңа бер генә күплек җыр-җырлап күрсәтәм әле. Үсүемене көткән тилемәреп, без биш бала үстегән кәй белән. Тик үсмәдек иркә кочакта, әнкәй безгә нәсеннән алып кайткан, сөн суында юган иң элек. Тумышы белән ул Балтайш районыннан бала чагында күргән авырлыкларның барысы да хәтер сандыгында сакланган. Балтайш районында Шубан дигән авылда туып үстем. Шунда мин 7 яшьтәгем, энем 4 яшьтә, сеңлем 3 яшьтә, 3 бала калдык, әтиебез үлеп китте. Мин 7 яшьтә калдым, инде әтием үлгәндә. Әтием үлгәндә дә бик ачлыгы. Менә минем йөрәгемдә шул калды. Эй, энем Аллаһка шөкер, әти үлде, кабартмасы безгә калды. 5 кабартмасы шушынга калды. Шул 3 яшьлек балага шуның берсен бирмәгәнгә минем йөрәгем менә 90га җиттем. Кирҗылый. Шул балага шул бер кабартманы бирмәдек. 2 энем белән икебез ашадык, шуны бүлеп ашадык. 4 бит, 5 бит ул. Менә сабыйлар име, шулай да ачлык. Шулай иттереп без шунда үстек инде, шулай иттереп. Ул елларны бик кырылык булды, ачлык булды инде. Андары 11-12 яшьләремдә мин фермага эшкә төштем инде андары. Хәзер анда әни дә эшли, энем 9 яшьтә ферманың көтүен көтә. Мин бозау көтәм җәй көне. Бозауым берсе тәгәрәтеп үтерә язды, кимән җир калмады. Андары дуңгыз көтүе бирделәр. Кыш көне инде сарык карадым фермада. Аннан инде шул шишенә башлагач без ашарга юк. Үлгән атның тиресен шулай иттереп турап кайтабыз. Итен безгә бирмиләр, бүлеп ашайлар. Үләксә бит инде ул име. Шул тирене кидереп, пишавызында кап-кара булып, шуны суырган киеп фермага эшкә төшеп китәбез. Әдәм баласын ризык йөртә диләр. Авылдагы ачлык, ялангачлыктан котылырга теләп, Мәгъфүрә әби дә читкә чыгып китә. Шыдый алмагач без авылдан чыгып киттек инде. Шул
45 елның февралın 15 февралында бик суық күнге үшіп біттік. Шайттырып, шул бір баш сәтігеніне біз шепта суғарға деп білішірге келдік енді. Анда бізге урын болмады, ыстан болмады. Bir kvartirga kirib, o'zimiz istanlarini qurib, o'zimiz shunda aprel oylarına xatli shepta so'qdik. Shundan bizni bir bovoz yeterga bir xotin şoşu Şemerden'den düştü. Bizni bir bovoz yetirdik. Hazır aytayım bet, şu nemisler orman kiyse, üstel juvanlığı 24 metrler neylerini alar, biz koyursun şuraya şunun. Ol koyuru Нәрсәгә дейсен, ул күнитекләр монарга бияу ясарга икән. Талныкы кыйммәтрәк, әттеген ширшыныкы алай кыйммәт түгел, нушүтәки анда безгә инде сухый паюклар биреп, сабыннар биреп, сабынны бәрәңгегә алыштырып, андары эпикар пишкеләре биреп, безнең авызга дирәк эпикерде. Сугыш бөтү белән кире авылга кайтып карый, ләкин туып үскән иенең сүтелгәнен күргәч, Шәмәрдәнгә килеп, мәктәптә эшли башлый. Күп тә үтмәй, кайынсар егетенә кияүгә чыгып, гаилә корып җибәрәләр. Документларда исеме Нәҗип булса да, тормышта аны Миннәхмәт дип йөрткәннәр. Дәшемнең өйе бар, кайынсарда өйләре, аны саттык та без. Шушынан келіп, менә шушы жұрт урнын алдық инде. Нәҗип абый. Әйе. Ул вакытта шушы Мөнирә бер яшедә тулмаган Мөнирә. Ирегез кайда эшләде? Ирем Загазирнада мастер булып, не булып эшләде. Мисалы. Ашлык суырт инде Загазирнада 19 ел эшләде. Ondan çıktı da mektepke Kaşagarka'ya kömür yagarga girdi. Kaşagarka bulup işledi. Bir artlı Münire, Gülfire, Münir, Marat, Gülnara isimli balaları dünyaya kile. Kızganışka karşı Münir isimlisi 46 yaşında bakıylıkka köşken. 5 bala bulduk indi. Onun birisi ölüp gittiğinde mene etide ölüp gittiğinde bizden Әни безне шушылай иттереп, әйбәт итеп тәрбияләп, барыбызны дагы югары белемнәр алдык инде, алганыбыз инде, тырыштык инде үзебезчә, әйбәт эшләрдә эшләдек. Әни белән әти бик әйбәт яшәделәр алар, бик тырыш булдылар, бик гади булдылар, бик тырыш булдылар, безне бик яраттылар инде алар балаларын. Әйбәт тәрбия бирделәр дип әйтәсем килә инде. 90 яшьлек юбилее белән котларга Балташтан да туганнары килгән иде. Туганнарым, алары әтием белән бер туган абыем сугыштан кайтмады инде. Берсе шунан килде, берсе әтинең апайсының кызы. Әнә шул туганнан туган балалар, алар мине күрергә килгәннәр инде, рәхмәт җаусын аларга дагын. Авыртсаларда килгәннәр, менә шайтып, туган шул Балташтан туганнарым киләләр. Алар мал суйсалар, ет китерәләр, сөт китерәләр. Шайтып ташламыйлар туганнарым, Аллага шөкер. Тәльян эски гармуннарның баса беләм бакасын. Keşi yaştan kurip geldim, bu dünyanın yofasın. Мәғәфирүз әби матур итеп җырлый, гөлләр ярата, һәр көнен зур бәхеткә тиңләп каршылый. Балалары янда булмаганда, Гәрәфеттин исемле менә бу мәчесе аңа иң якын иптәш. Матурым бит ул минем. Минем матурым бит ул. Эраны интернет аркылы Казаннан кайтарттык әле, белсәң. Сионист дигән бу. Гадәт түгел. Өлкәннәрдәге сабырлыкка, зирәк акылга сокланып карарлык. Юбилер безне 95 яшьлек туган көнемдә кабат очрашырбыз дип озатып калды. 19 март көнне Саба район мәдәният йортында якты шагыйрә, популяр җырлар авторы Илмира Гыймаева иҗатына карата әдәби суд үткәрелде. Гаепләү объекты итеп Илмира Гыймаеваның апрель күгән йолдыз каплаган дип исемләнгән шигырьләр циклы алынган иде. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге һәм Идел журналы үткәргән әдәби судка шагыйрәнең иҗатын яратып хөрмәт итүчеләр, шигърият сөючеләр, үзләре дә каләм тибрәтүчеләр бердәм килгән иде.
Шагыйрә Илмира Гыймаева исеме райондашларга яхшы таныш. Соңгы елларда аның берничә китабы «Мин яшим, сыңармаска» иде. Диңгез кебек безнең күңелләр дөнья күрде. Аның шигырьләренә иҗат ителгән җырларны татар эстрадасының популяр җырчылары башкара. Шагыйрә, мин бу судка бик дулкынланып килдем, ләкин шын профессиональ шагыйрьләрнең тәнкыйте алдагы иҗатымда файдалы булырга тиеш диде. Менә бу әдәби судка мине Миша дулкыннары тәкъдим итте. Мин инде аларның сүзләрен тыңлап, шушы әдәби судка ризалыгымны бирдем. Һәр шигырьнең, һәр шагыйрьнең, һәр каләм тибрәтүченең үз фикере, үз уе, үз шигырьләре. Мин инде менә ничә 3нче сыйныфтан бирле шушы Миша дулкыннарында йөрүче, укучы, каләм тибрәтүче буларак Миша дулкыннары мине тәкъдим иткән икән, димәк минем шигырьләремнең аңа хакы бар дип уйладым. Һәм үземнең шигырьләремне яклап бүген сүземә әйтә алырмын дип уйладым. Минем шигырьләрем инде biraz belki менә бүгенге заман язучылары, шагыйрьләре теле белән язылмыйдыр, бәлки элекрәк фикерләр белән языладыр. Мин үземне гел әйтәм, элекрәк туган кеше ахры мин дип. Аңлаешлы телдә языла, бөтен гади халык аңлый торган телдә языла. Бәлки аның кайсы бирләре шын шигырьдә булып бетмәгәндер. Һәм беләсезме, менә бу әдәби судка килгәндә мин беренчедән бик дулкынландым башта. Аннан соң уйладым да менә алар минем шигырьләремә анализ бирсә, алар тәкъдимнәрен бирсә, мин бәлки алга таба бу минем үсешем өчен бер терәк булыр дигән фикергә килдем. Ул бит менә синең шигырьләреңне укучы, синең шигыреңне яратып укый да, ул аның начар ягын күрми, ул аны мактый гына. Менә шулай матур язасың, әмма тәнкыйтьне әйтү ул инде икенче әйбер. Ул беләсезме, ул мактау дигән әйбер куркыныч әйбер. Ул мактау кешене түбәнгә төшерергә мөмкин. Әмма тәнкыйть дигән әйбер бик кирәк. Мин дөрес кабул итәрмен дип уйлыйм тәнкыйтьләрне. Бу беренчедән минем шигырьләремә игътибарлы үсеш булса, икенче яктан ничектер әле менә бөтен Татарстанга Идел журналын укучыларга минем турыда рекламада булып тора дип уйлыйм. Әдәби судта Илмира Гыймаеваның Идел журналында басылып чыккан 10 шигыры каралды. Суд утырышын сатирик хикәяләр остасы, язучы Казый Камил Кәримов алып барды. Иң элексез гаепләүче шагыйрь Рифат Сәләхкә бирелде. Шулай ук гаепләүче ягыннан шаһид Марат Закир да чыгыш ясады. Мин инде гаепләүче буларак чыгыш ясыйм. Шуңа күрә бик мактый алмам инде сезгә. Әлбәттә, тәнкыйтьләрдә урыннары бик җитәрлек. Редактор кулы кирәк, кеше белән киңәшергә кирәк, язучылар белән киңәшеп үзеңне инде бер тагын да югарырак дәрәҗәгә чыгарырга кирәк дип саныйм. Һәм шул чиракта Илмира Гыймаеваның чынлап халык өчен матур итеп иҗат итәргә бөтен мөмкинлекләре бар. Иң мөһим аның темалары бар, аның күңелендә иҗат рухы бар. Әлбәттә, бу инде аны камилләштерергә кирәк. Әзгенә түгел, бик күп камилләштерергә кирәк. Шулай да кеше яза икән, язмаган кешене тәнкыйтьләмиләр инде. Менә шунысын да әйтегән. Язмаган кешене тәнкыйтьләп булмый. Гаепләнүче Илмира Гыймаеваны яклап шагыйрә Гөлзадә Бәйрәмова һәм шагыйрь Ләбиб Лерон чыгыш ясадылар. Гөлзадә Бәйрәмова шагыйрәнең лирикасы көчле булуга басым ясады. Илмираның шигырьләрен күзәтеп барадыр. Гомумән үз ягымнан чыккан каләмияләрне битараф түгелмен. Аллага шөкер, сабаягы гомергә талантларга баяк саналды бит инде. Менә аның иҗатының төп асылы булып, аның фикерле булуы тора. Чөнки шигъриятның төп талабы булырга тиеш фикер һәм образлы сөйләм, образлы сурәтләү. Ә булар Илмираның икесе дә бар аның иҗатында. Шуңа күрә аның иҗатын төпле дип әйтә алам. Шигърияткә ныклы адымнар белән кереп бара. Билгеле лирикасы бик матур. Бу инде лирикада, чөнки шагыйрь кем генә булуына карамастан ачыла. Ул анда бөтен дөньясын ача, бөтен күңелен ача һәм шуның белән укучыларны үзенә җәлеп итә. Ул менә җыр язудан башлауданың үзенә күрә әйбәт фал, чөнки җыр укучы тыңлаучы күңеленә тизрәк барып ирешә һәм Илмира шуның белән инде безнең җыр тыңлаучыларыбыз арасында, укучыларыбыз арасында танылу алган дип әйтә алам. Әдәби судка якта шагыйрә Илмира Гыймаеваны якларга әдәбиятны, шигъриятны сөюче райондашларыбыз күп килгән иде. Иң элек сүзне Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова алды. Ул шагыйрәнең иҗатына һәр вакыт хәер хаклы булуын, аның иҗатына соклануын әйтте. Әдәби суд терминын башка матуррак яңгырашлы сүз белән алыштырырга да тәкъдим итте. Аның чыгышын көчле алкышлар белән каршы алдылар.
Шагыйрь, җырлар авторы Рөстәм Зарипов та шагыйрәнең иҗатына югары бәя бирде. Мин Илмираның шигырьләрен бик яратып укыйм. Миндә Илмираның китаплары барсы да бар диярлек. Һәм менә сезнең ишеткән бар микән? Инглизләрнең бик зур сәнгать белгече бар, Уолтер Пейтер дигән. Шул кеше әйткән, һәрбер сәнгать әсәре, архитектурамы, нәрсәме җыр булырга омтыла дигән. Менә Илмираның шигырьләре аның җыр булырга омтылу дәрәҗәсендәге шигырьләр. Шуңа күрә мин аның шигырьләрен бик яратам. Бер инде әзерлек юк, әгәр дә миңа сүз бирсә, мин әлбәттә Илмираны яклап чыгыш ясаячакмын. Яңа Мишән авылыннан килгән гомер буе укытучы булып эшләгән Сөмбелә Ибраһимова Илмира Гыймаеваның иҗатын яратам. Шигырьләрен рәхәтләнеп укыйм. Үзем дә шигъриятне яратам, шигырьләр язам. Ул миңа күп яктан үрнәк булып тора диде. Иҗат инде ул һәр кешенең күңел халәтедер дип уйлыйм мин. Кеше табигый халәтендә менә нәрсә кичерә, күңеле белән ул аны үзенең иҗатында шагылдыра. Илмира Гыймаева миңа беренчедән Азияга белән үземә ошашлыклар таптым аның иҗатында. Ул да мөгаллим булып эшләгән, укытучы буларак, балалар арасында тәрбияче буларак эшли бит инде ул белемдә бирә. Һәм ул балаларның бөтен дөньясын аңлап, кичереп, менә бу эшнең авырлыгында аның күңел якларында шагылдыра. Минем дә андый иҗат җимешләрем бар, сценарийлар, инсценировкалар, шигырьләрем бар. Мәктәп турында, мәктәп темасы белән шаш дип әйтер идем мин. Аннары туган авыл, табигатьне ярату, менә бу һәрбер нәрсәгә гаҗәпләнү, гөлләргә, тамчыларга, кояшка сөенү, менә ул Илмира Гыймаева иҗатында һәм миндә бераз шул яклары белән тәңгәл килә. Әдәби суд бик жанлы барды. Сүз алып сөйләргә теләүчеләр дә күп булды. Соңыннан Казый Камил Кәримов шагыйрә Илмира Гыймаеваны акларга, ул Саба халкының сөекле шагыйрәсе дигән нәтиҗә чыгарды. Одна информацион программасы кысаларында чираттагы сюжет реклама хукукында урын алачак. Билайн салоны яңа урында. Һәркем үз итәргә өлгергән Билайн элемтә салоны хәзер сезне Закир Юсупов урамы 9-нчы йорт адресы буенча Магнит кибет янында каршы ала. Билайн элемтә салоны сезнең һәр төрле мәсьәләне хәл итүче урын. Белгечләр сезгә оптималь тариф сайларга, смартфон, планшет, роутер һәм башка төрле цифрлы техниканың барлык нечкәлекләренә төшенергә бик теләп ярдәм итәчәк. Билайында һәр даим төрле акцияләр, приз уйнатулар, ташламалы сатулар булып тора. Хәзер балансны икеләтә арттырабыз акциясе бара. Кушылыгыз, элемтә хезмәтләрен бездә түләгез һәм отышлы икеләтелгән баланс бонусына ия булыгыз. Тулырак белешмә сатучы консультантларда. Сезне дүшәмбедән җомгага кадәр иртәнге 9-дан кичке 7-гә, шимбә һәм ял көннәрендә 9-дан 18 сәгатькә кадәр үзебездә көтәбез. Төшке аш вакыты 13 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр. Билайн элемтә салоны сезгә хезмәт күрсәтә. Чыгарылышны спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. 14 март көнне Байлар Сабасы спорт комплексында хезмәт коллективлары авыл җирлекләре һәм 2019 ел сезонында Өмет һәм югары лигасының хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Саба муниципаль районы чемпионатының финал уеннары узды. Бүләкләү тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов һәм Татарстан Республикасының атказанган юристы Рифат Закиров катнашты. Өмет лигасы нәтиҗәләренә килгәндә, беренче урында мәдәният, 2дә Каңгырау, 3тә Салым инспекциясе, 4тә Шоколад балалар бакчасы коллективы командасы. Югары лига нәтиҗәләре буенча беренче урынны муниципаллар командасы яулады, 2дә Нырты, 3нче урында Финанс бюджет палатасы командасы, спорт комплекс командасы 4нче урынга лаек булды. Барлык җиңүчеләр һәм призерлар, шулай ук турнирның иң яхшы уенчылары, мактау грамоталары, акчалата призлар иганәчеләр тарафыннан әзерләнгән чәчәк бәйләмнәре белән бүләкләнде. 17 март көнне Измә авыл җирлегендә кышкы спартакиада уеннары булып узды. Спорт бәйрәмен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов ачып җибәреп, катнашучыларга зур уңышлар, җиңүләр теләде. Бу җирлектә шундай оештыру безнең инде менә сатыш җирлеге матур гына уздырып алды. Мондый мероприятияне үзара ярышлар һәм инде
менә бу җирлектә ул безнең әйтергә кирәк исторический дип әйтергә. Качандыр андай зур җирлекләр булган тау өстендә, инде аны менә киләчәктә халык алдында biz аны шулай күтәрергә дибез һәм инде спорт белән дә бәйләргә дигән идек. Бүген менә бу оештыручыларга беренчедән бик зур рәхмәт. Күп санлы халык җыелган тантанада район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, спорт бүлеге вәкилләре, иганәчеләр, урындагы җитәкчеләр дә бар иде. Инде менә безнең төзелгән объектларыбыз, төзелгән трассаларыбыз бушамаса, һәр вакытта даган шулай гел кулланышта булса, без бик шатланырбыз. Инде безнең сәламәттән дә сәламәт дух дигәндәй һәрберебезгә шулай шөгыльләнергә, бергә яшәргә. Программага волейбол ярышы, итекле футбол, канат тартышу, чаңгы ярышлары кертелгән. Бу көндә 300-гә якын спортчы көч сынашты. Мәдәният йорты алдында җанатарлар халык кәефен Измә авыл җирлеге мәдәният хезмәткәрләре күтәрде. Өлкәннәр һәм балалар өчен берсеннән-берсе кызыклы, мавыктыргыч уеннар, конкурслар әзерләнгән иде. Мул чәй табыны, учакта пешкән кайнар ризыклардан халык бик теләп сыйланды. Язгы кәеф белән ял итте. 20 март көнне Килдебәк урта мәктәбенең спорт залында Саба муниципаль районының ветеран командалары, хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре арасында мини-футбол буенча финал чемпионаты узды. Уенны район эчке эшләр бүлеге командасы белән җирлек башлыклары командасы ачып җибәрде. Нәтиҗәдә авыл җирлекләре 14-1 исәбе белән җиңү яулады. Икенче уенда администрация командасы белән РЖДлар көч сынашты. Ике якта көчле, беренче топны көндәшләре капкасына администрация командасыннан Альфред Габдрахманов кертте. Киренке матчтан соң 8-3 исәбе белән администрация командасы җиңү яулады. Спортзал бу кичтә җанатарларның көчле алкышыннан шаулап торды. Җиңүчеләрне Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннаханов, спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, футбол буенча хөкемдар Олег Кириллов тәбрикләде. Иң яхшы уенчылар титулына район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов һәм авыл җирлекләре командасыннан Радик Хасанов ия булды. Иң яхшы бомбардир дип Сабагаздан Ильяс Шиябетдинов танылды. Гомумән, быелгы чемпионатта барлыгы 8 командадан 80 катнашучы теркәлгән иде. Нәтиҗәләренә килгәндә, 3нче урында авыл җирлекләре, 2дә Сабагаз командасы, администрация командасы 1нче урынны алды. Чемпионат уенын мактау грамоталары тапшыру белән күмәк фотога төшү тамамлады. Бүген 22 март көнне районыбызда РСФСР һәм ТССРның атказанган урманчысы, мактау билгесе һәм Октябрь революциясе орденнары кавалеры Нургали Миңнеханов истәлегенә өстәл теннисы буенча бөтен Россия ачык шәхси команда ярышлары башланды. Турнирда республика районнары һәм Россиянең төрле субъектларыннан килгән спортчылар катнаша. Ярышларда ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында ялгыз, шулай ук барлык һәм катнаш разрядларда иң көчлеләрне ачыклыйлар. Җиңүчеләрне бүләкләү ярышларның ябылу тантанасы 24 март көненә билгеләнгән. Саба районында 18 ел рәттән инде бик матур өстәл теннисы уеннары буенча Россия күләмендә ярыш уза. Ул безнең шушы районда туып, эшләп, яшәп, гомер иткән Нургали Миннеханов истәлегендә башкарыла. Бу шуның истәлегенә багышланган мемориал. Монда инде Россиянең төбәкләреннән балалар һәм өлкәннәр арасында төрле яшьтәге өстәл теннисы өчен иң кече ярышлар. Һәр елны монда бик күп теләп киләләр. Бүтән төбәкләрдән дә, чөнки монда үзенә катнашу, монда җиңү үзенә күрә бер дәрәҗә. Безнең республика өчен ул яшьләрне, балаларны шушы спорт төрен җәелдергә, таралтырга, бер дигән әйтергә ясый торган ярыш дип саныйм. Аннан соң инде мин ышанам, монда яңа йолдызлар барлыкка килә, яшь балалар өлкән күреп, профессионал спортчылар белән ярдәм ярышып, алардан өйрәнеп, күреп калалар. Һәм инде киләчәктә мин ышанам, Саба районында туган егетләр, кызларыбыз Европа күләмендә, дөнья күләмендә Олимпия уеннарында катнашыр дип өметтә калам. Бүген көндә менә Саба район яклаучы Исмаил Сади бүген көндә Россия күләме җыелма командасында катнашып, мин ышанабыз, инде өметләр бар дибез. Якындагы Олимпия уеннарында катнашыр дип бүтән безнең йолдызларыбыз бар. Билгеле, инде моның беренчедән тәрбияви характеры, беренчедән менә шушы районда зур хезмәт куйган Нургали Миннеханов шәхесен зурлау, уллау, аны искә алу, онытмау. Икенчедән инде шушындай ярыш үткәреп, шушы спорт төрен тарантырга, җәелдергә дигән бер чара.
Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак.